Хайырлы күн баршаңызға да, хайырлы күн hürmetli qonaqlar, hürmetli kollegalar. Biz Жырлы Бейулі Салаватик проектін тәқдим етуге бағышланған матбуғат конференциясында һәм бүгін бізде қонақта Шамил Мухаммадұлы Садыков Татмедиа акционерлік жамғиятының генераль директоры, Гүлназ Жәмил-қызы Ғафурова, Қозан шәһәр филармониясы солисті, Қозан шәһәр филармониясы балалар студиясының вокал бөлігі жетекшісі, Чулпан Ринат-қызы Закирова, Татарстан Республикасының халық артисткасы, Қозан муниципаль бию ансамблінің саңға жетекшісі, Руслан Зуфякулы Эмиров, музыкант, жырлар авторы, артист, аранжировкалар ясаучы, тоуш режиссеры, һәм Гүзәл Рауль кызы Шакирҗанова сәхнәгә куючы режиссер, монтаж режиссеры. Әлеге проектны турында күп сөйләргә була, әмма дә ләкин миңа калса балаларны күреп китү һәм аларның җырларын карап китү күпкә отышлырак һәм файдалырак булыр. Хөрмәтле балалар, рәхим итегез. Алар безнең өчен махсус иң беренче чыккан эпиктэй җырын әзерләделәр. Әзерме? Әйдәгез башлыйк. Рәхмәт сезгә, егетләр, кызлар. Әлеге проект хакында аның исеме дә бик кызыклы, чөнки Салаватик күреп торабыз, аның исемендә дә хәтта TikTok-ка ниндер ишарә бар. Шамил Мухаммадулы, кыскача гына ничек барлыкка килде бу проект һәм аның үзенчәлеге нәрсәдә? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Рәхмәт шундый чарага килгәнегез өчен. Беренче очракта рәхмәт безнең яшь балаларыбызга. Әлбәттә, зур эш һәр вакытта кичкенәдән башлана. Милләтне тәрбияләү, татар телен пропагандалау, татарларны татарча сөйләшергә өйрәтү, татар җырларын ярата өйрәтү әлбәттә кичкенәдән башланырга тиеш. Иң беренче тормыштагы адымнар белән бергә бала әгәр дә татар җырларын җырлап үссә, ул гомере буе телне онытмый, милләтне онытмый, үзенең милли мәдәниятен яратып яшәячәк. Менә шушындый ният белән бу зур эш башланып китте. Әлбәттә, бу карап торганда гына җиңел кебек. Мин рәхмәт итәсем килә Зиләгә, аның коллективына, Салават күпер журналының коллективына. Бу бик зур, бик авыр эш. Чөнки нигездә монда тора татар халкы бит бик бай, милли мәдәни һәм музыкаль байлыгы бар. Безнең бик онытылган татар җырларыбыз күп. Балалар өчен иҗат ителгән, совет заманында иҗат ителгән, совет заманына кадәр иҗат ителгән бик күп балалар өчен язылган җырларыбыз бар. Һәм менә безнең бурычыбыз хәзерге TikTok, Instagram һәм YouTube'та шушы онытылган балалар татар җырларына яңа сулыш бирү. Менә шушы балаларыбызны шуны җырларга өйрәтү. Чөнки без күреп торабыз, инглиз телендә дә, рус телендә дә балалар өчен җырлар бик күп. Мисал өчен дә тучкалар турында монда синий трактор, алар миллионлаган просмотрлар җыялар бүген. Һәм менә безнең бурычыбыз YouTube'та да шушы балалар өчен видеоның булуы. Чөнки хәзер без аңлыйбыз, безнең балаларыбыз тулысынча телефонда, iPad'та, YouTube'та, социаль челтәрләрдә һәм алар өчен махсус контент әзерләү безнең бурычыбыз. Мин рәхмәт итәсем килә президентыбызга, Рустам Нургалиевич Миңнехановка, Дәүләт Советының рәисе урынбасары Марат Готович Ахметовка
һәм телләрне саклау комиссиясына. Аларның финанслау нигезендә бу мөмкин булды. Безнең җиһазландырылдык. Эшләргә мөмкинлекләребез барлыкка килде. Һәм Алла бирсә, безнең ким дигәндә бурычыбыз беренче дистә җырны быел Алла бирсә яздырырга. Алга таба бу эш әле дәвам итер дип өметләнәм, чөнки татар халкының җырлары йөзләгән, меңләгән, әле безнең эшләр бик күп. Иң мөһиме әйтәсе килә шушы балаларны тәрбияләгән апаларга, җегетләргә бик зур рәхмәт, чөнки аңлап торасыз, бу кичкенә бер җыр өчендә генә берничә айлык эш үтә. Яңадан аранжировка эшләү, биергә өйрәнү, балаларны аңа өйрәтү һәм пропаганда алып бару өчен. Хәзерге вакытта бу җырлар инде популярлык алдылар, бик күп интернетта таралалар. Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлнар Җәмил кызы, әйтегез әле, без аңлавыбызча, әлеге балалар инде оешкан төркем, кая шөгыльләнәләр алар? Микрофонны кабызыгыз, зинһар. Бу безнең балаларыбыз, безнең Казан шәһәр филармонияда урнашкан балалар студиясындагы шәкертләребез. Һәм инде бүгенге көндә безнең менә быел ачылды безнең балалар студиясе. Анда безнең 20дән артык балалар шөгыльләнә. Бийбез дә, җырлыйбыз да, шулай ук төрле инструментларда уйныйбыз. Безнең татар телебезне саклау мөхите белән яшибез дип әйтимсең инде. Һәм инде менә бүгенге көндә, әйе, безнең 6-5 балабыз, салаватиклар. Бик зур рәхмәт. Чулпан Ринатовна, без аңлавыбызча, бу бит инде шәһәр филармониясе белән уртак проект буларак эшләнә. Шул хакта берничә сүз. Әйе, менә Гөлназны өстәп әйтәсем килгән иде. Иң беренчедән шуны әйтим, безнең дә менә Казан шәһәр филармониясе нигезендә, нәкъ менә 1 ел элек без балалар филармониясын булдырырга карар кылдык. Һәм безнең инде Казан бию ансамбле түрендә бик күп еллап студия эшләп килгән өстенә без вокаль направлениесын алырга әлбәттә уйладык. Инде безнең төп максатыбыз татар сәнгатебезне үстерү өстендә, татар сәнгатен популярлаштыру өстендә эшләү булгач, әлбәттә инде безгә матур гына татар вокаль ансамбле кирәк булган иде. Һәм әлбәттә аларга бик күп практика кирәк, сәхнә кирәк, чыгыш кирәк. Шул вакытта без бер-беребезне бик уңай таптык дип уйлыйм Зилә ханым белән. Чөнки ул безгә менә шундый тәкъдим белән чыккач, без бик теләп, хуплап катнашырга тотындык. График җиңел түгел. Мин сезгә әйтер идем, бу балалар өчен шок хәлдә булды әзгенә, чөнки алар беренче ел башлангыч адымнар гына ясыйлар. Һәм инде безнең әти-әниләр командасы бик молодецлар. Алар менә җыелып, менә шул 6 Салаватиктагы 6 балабызны көне-төне әзерләп, көне-төне һәрбер съемкага әзер булып тырышалар. Бу эштән бик күп тора, чөнки үзегез беләсез, бу кызу дөньяда вакытыңны бүлдереп балалар артыннан йөгерү ул аерым бер эш. Шуңа күрә без бunda бик әйбәт кенә бер-беребезне уңай таптык дип әйтер идем. Безнең өчен бик яңа кирәкле проект, бик уңышлы хөкүмәт ягыннан күтәрелә торган, алар өчен без әзер аерым команда. Балалар өчен гомумән җыр иҗат итү бик авыр һәм белүебезчә, әлеге барлык Салаватик проектындагы җырлар өчен махсус автор аранжировкаларын язган Руслан Зөфәк улы. Гомумән балалар өчен язу авырмы? Мин бу проектка бик теләп тотындым. Балалар өчен җырларны һәрвакыт яратып ясыйдым. Моңынча да авырлыгы авыр түгел. Минем өчен бик җайлы нәрсә дип әйтимме. Моңынча да бу проектка хәтле күп кенә балалар бакчасындагы музыка җитәкчеләреннән ишеткәнем бар. Контент җитмәй дип, менә шундый заманчарак аранжировкалар җитмәй дип. Менә бу проект менә заманында туды дип әйтәсем килә. Демәк, әгәр дә элеккеге җырлар форматында булса, ул инде андый просмотрларда хәзерге балалар өйрәнгәннәр бит инде телефоннан, TikTok, Instagramнан карарга. Бу как раз менә хәзерге замана балалары өчен әзерләнгән проект. Һәм аранжировкалары соответствующий.
Рәхмәт. Гүзәл Роль кызы. Төшергәндә нинди кызык-мызыкларыгыз бар? Без кадр артында калган, без күрә алмаган нинди кызыклы моментлар булды? Кызыклы моментлар бик күп инде ул. Менә иң беренче эшли башлаганда безнең бит инде кадр артында Зилә Зиннуровна, тагын 5-6 безнең кызыбыз, иллюстраторлар, редакторлар барсы да басып тора. Әти-әниләр һәм бөтенесе дә шунда кирип китеп, ролига кирип китеп, песи булып мияулдыйлар, бийләр, җырлыйлар, әпипәсен дә сикереп бийләр, бас кызым дип сикерәләр. Безне төшергә кирәк ул вакытта, балаларны түгел. Шундый кызык моментлар бер вакыт һәм балалар бөтенебезгә карап, менә хәзер елмаеп утыралар. Безгә карап, бездән көлеп басып торалар. Без әйтәбез, безгә түгел, камерага карагыз. Хәзер алар ияләштеләр инде. Мәйтәм, нәрсә булса да, без 5-6 кеше нәрсәдер биеп, җырлап, ролига кирип китеп җырласак та, бию моментларын күрсәтсәк тә, сез барыбер күзегезне камерадан алмагыз. Кылагыз белән тыңлагыз, ә камерага карагыз. Һәм без шулай кызык итеп эшлибез. Һәм тагын бер вакыт хәзер бит инде безнең редакция кызлары тиктокерда булды, ютуберда, үз-үзләре гримерлар да, визажистлар да, бөтен әйберне җырларын да сайлыйлар. Һәм сториска матур кадр кирәк дип, бер вакыт төшереп торабыз. Минем аяк астымнан кирип килә берәү. Руфия, монда матур чыга дип, менә уның сториска кадр төшереп җата. Менә шулай мәш киләбез, бик кызык. Аннан тагын нинди кызык әйбер булды. Туган көн турында төшердек бит инде. Зилә Зиннуровна гел әллә нәрсәләр уйлап таба ул анда сценарий буенча. Хәзер безнең егетебез инде пингвин, сәлам. Ул безнең торт ашарга тиеши. Хәзер торт тишли, сыймый бит инде торт хәзер бит инде. Сладкий күп ярамый балага. Әйләндереп, имештер моның туган көне. Торт ашый да ахырдан башы белән шул тортка кирип китәргә. Дул китте да кырт дигән тавыш чыкты. Ул торт бизе торты булып чыкты бит. Ну, молодец, барыбер түзде. Исән сау калды барыбыз да исән сау калдык, никто не пострадал. Шуңа күрә киләчәктә дә шулай дәвам итик эшебезне. Бик кызык, бу бик кирәкле проект. Әлбәттә, урысларда да, Америкада да бар ул, татарларда юк иде. Һәм безнең нәрсә шатландыра, нәрсә син көлүдән җылап утырасың что ли? Юк, безнең единорожка. Һәм нәрсә шатландыра, 11 меңнән артык караулар җыя YouTube'та безнең һәрбер җырыбыз. Һәрбер түгелдер инде, но киләчәктә һәрбер балалар бакчасында без шуңа ышанып калабыз. Мәктәптә иртән торып, безнең җырларны кабызып, балалар шөгыльләнерләр дип ышанып калабыз. Без шундый бик зур өметләр баглыйбыз шушы проектка. Һәрбер дидегез, барлыгы ничә җыр булачак? 16 җыр булачак. Алла бирсә. Әйме Шамил әфәнде. Әле бу башыгына бит, безнең бит аңлыйсыздар инде, андый җырлар бик күп. Әлбәттә, без теге иң танылганнарыннан башлап киттек. Ләкин алда калганнарын да Алла бирсә эшләү нияте тора инде. Һәм менә башка илләрдә анда 1-2-3 кенә персонаж бар. Урысларда шундый аналог ниде 5 кенә, бездә 6 бала, без аларның барсын да сыйдырырга тырышабыз кадрга. Һәрберсен аерым-аерым матур итеп төшереп чыгабыз. Бик зур рәхмәт. Өстәп әйтәсем генә мөмкинме, өстәп кенә әйтсәм? Менә миңа калса, урысларда ничек әйтәләр, этот проект обречен на успех. Менә сез командага карагыз әле. Менә Шамил әфәнде башлап җибәргән, Зилә ханымны тапкан, шул проект белән янып, үлеп киеп йөри торган кешене. Гөлназ безнең балаларның әнисе инде, ул йоклый, алар белән ашый, барысы да. Миңа калса, аранжировкалар ягыннан да бик теләп эшли торган егет. Гүзәл инде, әйтеп бетергесез фанат, үзенең эшенең фанаты. Һәм без бөтенебез менә шул әйберне барлап барганга, миңа калса, аның результаты бик әйбәт булырга тиеш. Хәзер иң мөһиме, бер балада арып, сикереп калмасын, без туймыйк, һәм финанс ягы булып торсын инде. Балалар дигәннән минем әйтәсем килә, алар көнезен мәктәптә, аннан соң мәктәптән тыш каядыр йөриләр. Без һәр вакыт кич белән төшерәбез. Кайчандыр көндез инде. Шуңа күрә егетләр, кызлар молодцы, рәхмәт сезгә. Тырышып, күзләр янып тора, тырышалар, арылганлыклар күренә. Әмма ләкин алар тырышып
үз-үзләрен кулга алып, елмаеп, чөнки без алар әйтәбез, кичкенә бәбиләр, балалар сезне садикта карап торалар бит иртән, тырышыгыз, алар бит сез бит аларның кем? Әйе, сез аларга үрнәк, сез аларның фанатлары. Әйе, алар сезнең фанатлары. Менә бүгенге съемка кич белән 3 сәгать барланган ала берсе. 6-дан 9-га хәтлек. Менә Кичә запись иде безнең тавышны яздырдык. Сәгать 2-дән 8-гә кадәр, кичке 8-гә кадәр әйме? 3 җыр менә яздырдык. алар эшкә кебек җөриләр көн сайын бу балакада. Аңа хәтлек репетиция һәр көнне өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә Бер җырны гомумән яздыру өчен, димәк, менә нәтиҗәләп ничә көн кирәк? Әлбәттә, аны Тавышын монтажлауы. яздырырга, камерага биюын өйрәнергә якынча ничә? баштан әзерлиләр вокаль ягыннан бер 5 көн төгәл репетиция вокальный булырга тиеш. Аннары без бер 5 көн аның биюен 1-2 көн өйрәнеп, 1-3 көн шарлатырга тиешбез. Әле монда безнең өчен бик авыр булмаган хәрәкәтләр дип әйтер идек. Авыррагы булса, әлбәттә, тагын да инде 1 айга сузылырга мөмкин. Зилә ханым вакыт бирми, әлбәттә. Бик тыгыз безнең график. Шуңа күрә балалар өстенә бөтен икчә инде, ниятләр өстенә 3 сәгать репетиция. Гомумән алар вакытында, алар яшьләрендә мондый репетиция булырга тиеш түгел, ләкин без аларны инде истәмә ясыйбыз. Нишлисең бит, проект бар, проект эшләсеннәр. Кеше буласылары килә икән, өйрәнсеннәр кичкенәдән үк. Алайса балаларга әфәрин дип кенә әйтәсе кала. Әле монтажны да онытмыйк иптәшләр. Монтаж, ансын әле минем төпкә. Йылдыз буласылары килә икән, видеога, YouTube коллегасылары килә икән, эшлиләр инде. Әле монтажы күпме? Алар бит төшкәндә ям-яшел идән һәм ям-яшел дивар дип әйтик инде, стена. Һәм алар аның нәрсә барлыгын, нәрсә булачагын үзләре дә белми, аннары үзләренә дә бик кызыктыра, әйме? Шундый мультфильм карау. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, бәлки сорауларыгыз бардыр. Рәхим итеп. Зилә Зинуровнаның өстисе килә. Әйе, проектның өстисем килә, мәгълүмат та, рәхмәт сүзләрем дә бар. Иң элек менә җырларны бик җайлы принцип буенча сайлап алабыз, димә, редакция хезмәткәрдән сайлап бара. Үзебез кичкенә вакытта нинди җырларны яратып җырладык, менә беләбез, яратабыз. Ләкин аларның аудио форматта да, видео форматта да аналоглары юк. Менә шуларны без яңартып, бүгенге заман балаларына ирештерергә тиешбез дигән теләктә сайланыла бу видео, җырлар иң беренче чиратта. Менә без яздырдык, хәзер инде бу атна кайсысы чыга әле? Бу атна сөйлим әле. Бу атна бүген без яздырабыз Акбарс җырын. Без Акбарс хоккей командасы өчен махсус яздырдык сүзләр татарча һәм рус телендә. Аны шума үрдәк, шума каз киенә җырлаячакбыз бүген һәм Алла бирсә Акбарс хоккей командасы уеннары вакытында бик ышанабыз. Аны миллионлаган, ышанасыз, мен үзем ышанмыйм үз сүзләремә, аудитория күреп, безнең әле салаватиклар дөнья күләм танылган шәхесләр булыр дигән өметтә, әлбәттә, без чын күңелдән үзебезнең яраткан командабыз өчен җан атабыз һәм менә балалардан да шундый ярдәм булсын аларга. Минемчә, хоккейчылар күргәч бу балаларны, ничек кадәр аларның яратып җан атуларын, бәлки алар дәртләнеп бер гол урынына 3-не кертерләр. Менә бу эш бүген төшерәбез әйткәнегезчә җыр, әйе, ул дөрестән дә бик зур авыр эш, сәхнә арты күпкә кызыграк. Чөнки ул менә матур итеп сөйләшеп утырабыз, тормышта ул Гөлназ ник яздырмадыгыз, аранжировка команд юк, Руслан әйдә 2 сәгать, 1 сәгать, була инде. Бүген төшерәбез, иртәгә белән мин инде унда төшереп бетерәбез бүген. Иртәгә белән мин инде гүзәлгә шалтырата башлыйм. Каясы монтаж, әзер түгел ел хаман дип, менә шундыйрак темп ритмда эшләнелә. Барысы да төгәл график буенча, көннәр, айлар, барысы да алдан ук билгеле. Без үзебезнең ярты ел буе нәрсә эшләячәгебезне инде алдан белеп эшлибез. Шуңа күрә теге калыплардан чыгарга ярамый. Иң зур хезмәт куючылар монда балалар гына түгелдер, монда әти-әниләрдер.
күз алдыгызга китерегез тормышны менә безнең менә бу графикка киләү, җайлау, рәхмәт яусынга, әйме, бөтен әле бит ул бер генә бала түгел, гаиләдә берничә бала була. Аларның да теге үзләренең түгәрәкләр була, мәктәптә дәрес эшлисе иптәшләр. Алар бүген 6-дан 10-га кадәр безнең белән съемкада булачак. Кайтып җиткәнче 11-дә булыр, 12-дә булыр. Шуңа күрә әтияниләргә, кемнәр менә монда, менә бик зур рәхмәт, кадерле әтияниләр, бик зур рәхмәт балалар. Сезгә менә бу Салаватик проекты зур мәктәп. Сез бик күп төрле әйбергә өйрәнәсез. Иң элек менә шул дисциплина, режим, үзегезнең теге вокал яктан да, хореография ягыннан да үзегезне шомартасыз һәм бу сезгә тормышыгызда, алдагы тормышыгызда файда булсын дия. Менә ярый катнашканмын, ярый түзгәнмен, ярый булдырганмын дип сөйнеп яшәргә ясын кадерле дәни дусларыбыз. Менә шундый теләктә без калабыз. Шамил хаҗи, сезгә бу идеяның авторы буларак сез, әгәр дә сез миңа әйдәгез эшлик инде дип, инде 3 ай әйттегез буга, име? Менә минем батырлыгым җитмәде баштарак. Мин куркып йөрдем. Мин бик узак балаларны эзләдем. Мин кайсы яктан алынырга белмичә йөреп, гомумән каушап калдым. Зокна эшлисе килмергә сәбәп эзләп йөрдек та, сәбәпләр калмагач эшләргә туры килде. Әйе, юк, балалар тапкач, Гөлназ ханым тапкач, инде җайланды. Хәзер бездән нәрсә таләп ителгән, сездән нәрсә аңлашыла. Инде бер тәгәрәтәбез, тәгәрәсен инде. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Әтияниләргә, һәрберегезгә безнең менә шундый режимда эшләүебез өчен, түзүегез өчен, әле проектның яртысы да булмады, әле без стартта гына. Әле 5 кенә җыр язылды, 12 җыр. Димәк, безгә көзгә кадәр яздырып чыгарасы иптәшләр. Шуңа күрә әйтегез, вдохнем. Күп зур итеп сулышалык та алга зур уңышка таба. Һәм мин үз тәҗрибәмнән әйтә алам, балалар 2 тапкыр тыңлау җитә, 4, 5, 6 яшьлек балага бу җырны истә калдырыр өчен. Минем дусларым, туганнарым, менә монда көн сайын безгә студияга килүче балалар җырны яттан җырлыйлар. Димәк, алар ел ахырына кадәр 16 җыр беләчәк татар телендә. Бу бик әйбәт нәтиҗә һәм күрсәткеч минемчә. Чөнки инде 10 җыр беләсең икән, беләйкән бала, димәк ул татар баласы. Дигән фикердә мин үзем тагын бер тапкыр зур рәхмәт, уңышлар безгә. Зилә, шул исәптән әйтеп китегез, зинһар, кайсы платформаларда Салаватикларның проекты бар, нинди аккаунтлар буенча аларны табырга мөмкин? Иң элек без аны YouTube-ка чыгарабыз. 2 атна сайын бер җыр чыгып бара. Ул сишәмбе көне гафу итегез. Пәнҗешәмбе чыга, күңелле бүген чыкты ул. Әйене хәрефләр игътибар белән карагыз. Сишәмбе көне ул чыгып бара. Шулай итеп YouTube-та беренче чиратта чыга. Шуннан соң без аны кисәкләрен бирәбез TikTok-ка һәм Салават Күпре Сабантуй каналларында, Instagram каналларда, шулай ук аерманы карап бул, аерым Instagram канал булдырмадык. Һәм шулай ук Татмиди Junior дигән безнең уртак проектларны барлый торган аккаунтыбыз бар. Шунда алар шулай чыгып баралар. Анда инде Салават Күпре Сабантуй журналыкы түгел, Ялкын һәм Идел журналларының проектында күзәтеп була. Алар да бик кызык, рәхим итегез. Рәхмәт, хөрмәтле журналистлар, сорауларыгыз. Трес аңлашылды дип уйлыйм мин. Икенче сезон булган очракта тагын җырларыгыз әзерме, хөрмәтле редакция? Концерт планлаштырып шулай бит, без киләсе атнада Алла берсә, Курчак театрында. Сорауларыгыз булса үзем әйтәм, булмаса әйме. 8 апрель, киләсе атна пәнҗешәмбе көнне сәгать 1-дә якынча бу дата вакыты әйме. Без планлаштырабыз Салаватиклар проектын шул уңайдан күңелле Алиф Баш икеле уңышлы проектларны тәкъдир итәргә Марат Готович һәм комиссия каршында шулай залда бу Әкият Курчак театрының искиткеч матур бинасында кече залда булачак әлеге мәҗлес дип тәкъдир итүеме. Шунда Салаватиклар Алла берсә безгә үзләренең иң уңышлы матур җырларын җырлап күрсәтәчәкләр.
кызыклы сәхнәләштергән чара, сценария уйланыла, кызыклы персонажлар булачак. Шуңа күрә вакыт табып балаларны алып килсәгез, әлбәттә инде балалар журналы булгач күчтән сездә булмый, бер бала да буш кул белән китмәячәк. Шуңа күрә рәхим итегез, вакыт табып килергә тырышыгыз, кадерле дуслар. Менә балалар булган һәрбер журналистка мөрәҗәгать итәм, рәхим итегез, кызык булачак. Бу официаль рәвештә чакыру булды барлык журналистларга, шуңа күрә рәхим итеп. Әгәр дә сораулар булмаса, без төгәллик. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар һәм коллегалар.